Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олгатоба койбір темалар турында. Йорчолыда Азатлык майданындағы амфитеатрдан еш-үсмер егылып түшкені бәхеткә каршы егет исән кала. Казанда медицина хезмәткәрләре спартакиадасының финал этабы узды. Шоулар ничәнче урында? Йорчолыда Азатлык майданындағы амфитеатрдан еш-үсмер егылып түшкәне бәхеткә каршы егет исән кала. Әлеге очрак 1 июль кичендә булган, толырак калдагы материалда. Гадәттән тыш хәл урынына оператив рәвештә ашыгыч ярдәм бригадасы килә, зыян күрүче травматология бүлегенә китерелгән. Во избежание несчастных случаев на амфитеатре площади Азатлык установлены защитные перегородки. Пострадавший мальчик доставлен в КДМЦ. У него компрессионный перелом поясничного отдела позвоночника. Состояние здоровья стабильное. Мы призываем родителей провести беседу с детьми о нормах поведения и безопасности в общественных местах. Башлангыч мәгълүматларга караганда, яшүсмер бирдә дуслары белән бергә йөри. Шуларның сүзләренә караганда, амфитеатр куркыныч тудырмый, яшүсмер гап-гади куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәгән. Вообще, я считаю, что это безопасно. То, что, как кто за ограждение лазит. Они же не зря стоят. То есть это ответственность человека каждого. Опасность можно найти вот на свою голову везде, где захочешь. Поэтому, я думаю, что парень сам норовил. Я думаю, да, это красиво и безопасно уж. Но не всегда, наверное, конечно. В чем-то опасность есть, потому что высоко. Азатлык майданы берничә ел элек яңартылды. Амфитеатрда шул ук вакытта барлыкка килде. Һәм бу әлеге объекттан бала егылып төшкән беренче очрак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йорчолының 2-нче шәһәр хастаханәсендә уникаль операция үткәрделәр. Онкологлар 45 яшьлек ханымның аналыгыннан 6 килограммлы шиш алганнар. Бу пациентның хәлен сизерлек яхшырткан. Толырак хәбәрчебез материалында. Узак вакытлар шаулы кызы эшенең үсүенә игътибар итми, үзгәрешләрне ул тазару дип кабул итә. Тик 1 елдан соң эшенең зураюына игътибар итмичә булмый. Өстәвенә туктамый торган авыртулар да барлыкка килә. Табиблар тикшергәннән соң зур шишне ачыклый. Шундук операция ясарга карар кабул ителә. Сложность заключалась в том, что опухоль больших размеров, плюс то, что было врастание в петле тонкой кишки, переднюю брюшную стенку. Была, естественно, угроза для ее жизни. То есть опухоль в дальнейшем бы, если бы не прооперировали, прогрессировала, росла бы и, соответственно, привела бы к летальному исходу. Хирург-онкологлар ішкі органнарға зыян китермәс өчен операцияны этаплап алып барган. Ничә яшь булуына карамастан, диспансерлаштыру һәм профилактик тикшерүләрне даими рәвештә узарга кирәк. Иртә стадияда табылган теләсә нинди авыруларны алдагы өзгеләүләрдән башка дәвалау күпкә җиңелрәк дип аңлата табиблар. Онкология сейчас молодеет. И сказать, что это встречается только в пожилом возрасте, это, в общем-то, неправильно. Очень много злокачественных заболеваний онкологических уже начинается и с 30 лет, 40. Вовремя обращаться обязательно к онкогинекологу. Каждая уважающая себя женщина, не обязательно к онкогинекологу, вообще просто к гинекологу, должна посещать женскую консультацию хотя бы раз в год. 3 сәгатьлек операция уңышлы узды. Хәзер пациентны озак вакытлы тернәкләнү көтә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Казанда медицина хезмәткәрләре спартакиадасының финал этабы узды. Бу авыл һәм шәһәр командалары. Алар арасында шаулы медицина учреждениеләре хезмәткәрләре дә бар иде. Аларга волейбол, өстәл теннисы, шахмат, бадминтон, аркан тарту, швед эстафетасы һәм йөзү буенча ярышларда катнашырга туры килде. Шауллар ничәнче урында? Толырак хәбәрчебез материалында. Готовы? Медицина хезмәткәрләре арасында спартакиада буенча ярышлар бик җанлы узды. Анда 8 шәһәр һәм 6 авыл командасы 800-гә якын кеше катнашты. Шоулар ныклап әзерләнгән профессиональ спортчылар кебек көрәштеләр дип билгеләп үтә җанатарлар, спортчы, медикларның хезмәттәшләре. Вот это спартакиада. Я всех поздравляю, всех работников нашего города, всех и самое главное своих коллег, которые их много участвовали в этой спартаке, наши коллеги 5-й горбольницы, они участвовали во всех практически номинациях.
Гомуми медаль зачетында бронза Йоршолының сәләмәтлек соклау идарәсе командасына электе. Хочется еще раз поздравить нашу команду, которая заняла достойное 3-е место. Все проявили себя очень активно, все большие молодцы. Еще раз всех поздравляю. Бірінші урынна Республика клиник хостаханасы командасы яулады. Күмеш баллар Республика клиник хостаханасы медикларына электе. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Ең күчлісі жеңешек. Йоршолыда хәвескерлер арасында пейнтбол бойынша турнир узды. Көбік үшін шәһәрнең түрлі предприятиеләреннән 10 команда. Шул исәптән безнең телекомпанияда көч сынашты. Кем иң яхшысы булып чыкты? Алдағы минутларда белербез. Бу Йоршолыда хәвескерлер арасында пейнтбол бойынша беренче турнир. Буяулар белән сугышта уйнап, яхшы кәеф, уңай эмоциялар аласың ди катнашучылар. Әмма ярышларны оештыручылар сүзләренә караганда корал алырга теләүчеләр күп түгел иде. В последнее время мы наблюдаем упадок, а нам, соответственно, фанатам этого вида спорта, это больно видеть. И, соответственно, мы не видим притока новых людей. Но вот для того, чтобы исправить эту ситуацию, был организован турнир, и, в принципе, в дальнейшем мы предполагаем, что это будет целая серия. Катнашучыларның өлкән иратлары белән бер рәттән көрәшкән 12 яшьлек малай шаккатырды. Раундларның берсендә ул үз көндәшләрен бер үзе җиңде. Побольше активности и точность. Надо больше двигаться и целиться лучше. Да. А как вообще сегодня твои соперники, как их оценишь? Некоторые сильные, некоторые такие слабые. Безгә барысы да бик ошады. Без бик тырыштык, соңгы көрәшчегә хәтле көрәштек. Шуңа күрә безгә барысы да бик ошады. Уен белән без канәгать. Миңа уен ошады, әйбәт барда. Без елда монда килергә тырышабыз, очрашырга. Быел көндәшләр бик жиңелләрдән түгел иде, ярым финалга чыктык. Калган күз күрер. Башкалардан айырмалы буларак безнең команда беренче тапкыр пейнтболда катнашты. Моңа кадәр беребез дә уйнамады. Әмма без курку һәм авыртуларга карамастан ахыргача көрәштек. На самом деле было очень интересно, местами даже больно. Хочу сказать, что мы даже получили небольшие травмы. Вот у меня здесь на подбородке есть большая гематома, немножко опухла. Но в целом, я думаю, что такие мероприятия очень интересные. И пусть мы сегодня были не первыми, но я надеюсь, что и не последними. И в любом случае мы доказали, что хоть журналисты и не мастера стрельбы, но с поля боя никто не убежал. Финал көрәше киеренке булды. Нәтиҗәдә автодеталь командасы җиңде. Лилия Гатина, Русланбек Мухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем за покупками в центр шопинга Тулпар. Здесь каждый найдет товары по душе. Мебель, все для дома, одежда, обувь, экологически чистые продукты и многое другое. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.